Yanğan otlar tüslü, sönməs bağrım kişin irtende. Mehabetim küşlü, yanğan otlar tüslü, sönməs bağrım kişin irtende. Jırga muhabbet koşun başlandı? Болашақтан кішкенеден. Çünkü benim әтиәнем мәдәниятке бик мәдәният ішіне кіріп кеткен кішілер. Әтием авылда клуб мүдірі болып эшлей, бояншы. Менә ничек? Мен әти белән жырлап үстем. Төрле конкурсларга бардым. Гел инде менә әтинең буш вакытында гел бергә баян белән жырлап торадыр. Әти өйрәтәдер. Менә монда дөресрәк милизм алыйсың, монда артыграк җибәрәсең дип менә шайтып без җырлыйдыр инде. Әни минем хореограф, режиссер. Ул инде миңа күбрәк җырлар сайлап бирәдер. Кичкенәрәк чакта. Менә бу җырны да миңа әтием белән әнием өйрәткән халык җыры. Алай булгач бит инде Гөлсирин менә музыкага мәхәббәттә, музыкаль менә профессионализм дигән нәрсәдә әти әнидән шундый дәрәҗәдә бирелгән. Бу бик әйбәт күренеш бит инде бу. Менә бу җырлау сәләте минем әти ягыннан да, әни ягыннан да күчкәндер дип әйтәсем килә, чөнки минем бабай була инде. Әтинең әтисе ул Талианда уйныйдыр. Менә әнинең әтисе һәм игезәк бер туган сеңлесе, алар бик матур тавышлы җырлыйлар иде. Менә ике яктан да күчкәндер менә шул моннан. Артист гаиләдә бер сез генәме? Алай дип әйтмәс. Чөнки сәхнәгә менгән үз эшчән түгел, әмма профессиональ җырчы булып китүчеләр. Профессиональ җырчы булып китүчеләр безнең инде менә үземнең генә гаиләмдә мин генә дип әйтәсем килә, зур сәхнәләргә менгән. Менә минем энекәшем, сеңлекәшем, алар булай да бик артистичный дип әйтәбез инде. Җырларга да, биргә дә, сөйләргә дә бик яраталар. Менә әти ягыннан аның туганнары, минем апалар була инде, алар да бик күп җырлап йөриләр. Ландыш Ибрахимова, менә элегрәк аны күреп белгән булганнардыр инде. Хәзер инде ул безнең Мамадышта телевидениедә эшли. Гаиләдә сез ишәүме? Гаиләдә без 2 кыз, 2 малай. 4. Сез? Иң олысы мин, аннан сеңлем, аннан 2 энекәшем. Мин бик бай апа. Шулай икән шул Гөлсирин. Менә алар артист булу турында хыялланамы? Менә иң кечкенә энем бик хыяллана, чөнки мин аны хәзер әйтсәм бик матур да булмас инде. Без аны эзлидек кечкенәрәк вакытта. Ул песиләрне, küçüкләрне, итләрне алып кирип китәдер. Лапасларга, шунда аларга концерт куядыр. Менә хәзер дә ул Instagram битләрендә, интернет челтәрләрдә каверлар яздырып, гитараны үзе өйрәнеп, менә шайтып җырлап ята. Артист булып китүегезгә әти-әниегез Юк, каршы булмады. Чөнки алар инде минем кичкенәдән шул сферага, шул сукмак буенча китүемне беләләр иде. Алар инде әзер. Әзер иде. Алар инде сезгә. Чөнки алар үзләрдә мәдәният кешеләре. Но аңлыйлар, һәр вакыт әйтәләр, бик җиңел җир түгел, авыр булачак дип. Авыр. Но ул минем хыялым иде. Мин әкрен-әкрен генә атлыйм. Алар ярдәме белән. Гөлсирин, менә сезнең хәзер инде үз тамашачыгыз бар. Әйбәт, сезне концертларда яраталар. Сезнең концертларыгызга яратып киләләр. Һәм менә ничектер теге беренче тапкыр әле зур сәхнәгә чыкканда да Гөлсирин Абдуллина дип ялгышмасам Шуларым дигән җыр. Бу Нәкыя Йосыпова, ул минем авылдашым. Күршем була инде Нәкыя Йосыпова, шагыйрә.
Васим Ахметшин біздің мамадышынықы бетінде. Васим абый жыры бұл құшларым. Шул жыр білән шықтық біз. Мен бұл жырны 18 яшымда яздырған едім. Радиоға бердік біз мұны әті білән. Хам қошыңның қоралары деген жыр. Искендер Бектахиров кие қолық сөзлері. Шул жыр білән Бұлғар радиосына бердік те. И менің әтіге енді бір неше отнадан мұшында телефон шалтырай. Ол Рифат Ахметович, продюсер. Мені шул радиодан ишітіп алып, радиоға барып, әтінің номерін алып, шалтыратты. Бұл әйдәз концертларға келегіз деп, шулай етіп конкурсларға шоқырып, шулай етіп мен аның комнатасына кірдім. Шул жырға біз концертларда видеоклипта түшірдік. Анан енді Рифат Ахметович бүтін телеэкранларға, зәңгәр экранларға шығарды. Қойтқан құшыларым қобат кетмәгіз, Ирақ илләрдә иркен демәгіз, туған ил емле, сулары тәмле, сызылып атқан таңнары емле. Китәсе булгач нигә кайтасыз, авыр юлларда арып каласыз, туган илемдә гүзәл кошларым, шатлык көенә мәңге сайрагыз. Киткән кошларым кабат кайтырлар, зәңгәр күкләрдә канат кагырлар, туктап сайрарлар, туган илкәйне алар сагыналар. Кішкенеден 12 яшымда ол жырны үйренген едім әтиені білән Боянда. Аннан Нақия Юсупованың кешесіне жырладым мен аны. Шунда Васим абый ишетіп, шундай бәлекегіне қышық, шундай ауыр жырны жырлай алғаш, мен бик бәхетле шатмын деген сөзін ишеткәч инде аннан инде рөхсәт сорап, зур сәхнәләргә чыгарга рөхсәт сорадым инде. Гөлсерин, менә шул беренче тапкыр әле сәхнәләрдә күргән вакытта име, ни өчендер сезне тыңлаганда минем күңелгә элегрәк җырлаган җырчыларыбыз, менә Зифа Басыровалар күз алдыма килә иде име. Сезнең үзегезгә дә әйткәннәр юкмы? Сездә менә шул безнең Зифа Басыроваларда була торган ниндидер бер моң бар. Бар, бик күп халыктан ишеттем. Менә Рифат Ахметовичның канаты астына кергәндә Рифат Ахметович та әйткән иде. Син шул җырчылар баскычына менергә тиеш, дәвамчысы булырга тиеш. Син шул җырчылар дәвамчысы булырга тиеш дип әйткәнен дә хәтерлидерим.
хәтерлим. Һәм күбрәк бит инде мин бик яратам башкарырга халык җырлары, ретро җырларны. Мин һаман да менә ретро халык җырларын карыйм. Менә эстрадага, әйе, менә хәзерге бүгенге көндә эстрадада карарга кирәк. Ансын да карыйбыз. Ну барыбер күңелем һаман шул халык җырларына. Халык җырларына тартыла. Димәк, сез сәхнәдә дә үзегезне ничектер иркенрәк тоясыз халык җырлары, менә шушындай ретро җырлар булганда. Ә тамашачы сез, менә сез үзегез сиземлисезме? Сез нинди җырны җырлаганда тамашачыда менә теге рәхәтлек килә күбрәк? Халык җырлары. Әйе, халык җырлары. Чөнки бәлки мин аны күңелем белән кирип китәмдер менә шул ретро халык җырларына, моңлы җырларга. Менә халык аны аңлыйдыр, сизәдер дигән шикелле дип тә уйлап куям мин менә концертларда. Барыбер менә якынрак, җылырак кабул итәләр менә шул әйберләрне. Базарларга чыксам, ак буз аткай, хакына үзем түләрмен. Әҗәлләрең җитсә, түземә, янбикә, янбикә. Субханалла, тавышыгыз күз тимәсен, иҗатыгыз менә шуның матур булып барсын киләчәктә дә. Рәхәтләнеп, менә шушы бер куплетны тыңлап утырганда гына да уйлар әллә кайларга китә. Рәхмәт. Шул хәтле гаҗәеп матур җыр, бик зур рәхмәт сезгә. Инде хәзер Гөлсирин, сезнең тормышыгызда менә бу соңгы 2 елда зур үзгәрешләр булды бит. Сез Азат белән, Азат Абитов белән өйләнештегез. Инде 2 ел бергә нәрсә үзгәрде дигән интервьюларыгыз да булды сезнең. Мин аны бик рәхәтләнеп көлә карадым чын күңелдән. Әле без үзебездә яңадан әйләндереп карыйбыз көлеп. Мин бик шат сезнең менә бергә кушылып, шушлай бергә гомер итә башлагыгызга. Менә Азат белән беренче тапкыр кайчан таныштыгыз? Бу әле егет белән кыз буларак та түгел гомумән. 2015 елда, майда, мин кайдандыр чыгыш ясап кайттым. Миңа Рифат Әхмәтович шалтырата. Менә ди, бер егет белән таныштырам ди. Хәзер ди, Азат Абитов Чувашиядән ди, Мишәр егете ди. Хәзер ди Чулпан Зиннатуллинага җырлар сайларга барабыз ди. Сиңа да репертуар карыйбыз, аңа да карыйбыз ди. Әзерлән, хәзер сине килеп ала ди. Мин инде остановкага чыгып бастым. Килеп туктады бер ак машина. 14 ди. Ишекне ачты, "Утар!" дип кенә кычкырды. Мишәр егете бит инде. Без барганда, мин аңладым инде, бик ачык егет, шундай гади, рәхәтләнеп сөйләшә. Ярты сүзен аңламадым, текилди бу. Шайтып барып җиттек. Аннан инде менә шунда безне беренче таныштыручы кеше дә Рифат Әхмәтович булды. Без Азат белән дус кызлар кебек, дус кыз белән егет шикелле подружкалар дип әйтик инде русча әйтмешли. Идек. Ул миңа үз серләрен сөйли, мин аңа үз серләрен сөйлим. Менә чынлыкта да мин дус кызлар белән аның хәтле күп серләремне сөйләп бетермидерим. Менә Азатка ничептер бик ышанганмындыр инде. Мәгәен. Әйе. Гөлсирин, менә Азат дип түгел, бу бит Азат. Каралы Азат бит бу дип мәхәббәт күзе белән беренче тапкыр кем игътибар итте? Беләсезме, җапам, мин без үзебездә белмичә калдык. Чөнки, улдыр, мөгаен, чөнки ул бик күп язадыр. Беренче май көнне ул миңа язды үзе. Мин аны әле белмидерим числосын, мин аны карадым.
өйлөнүшө башлагач карадым инде ниден ВКонтакте шилтеринде язган булган бу миңа иң биринчи. Ул язадыр ие. Шуннан ничектир язышып киттик, гел язышадыр ие. Аннан инде җәйләр башланды, мин авылга кайтып киттем. Бездә бит Мамадышта җиләкләр җыялар. Сезон башланды дигән шикелле, без кайтып киттек. Мин кайтып киттем шунда. Бер заман Рифат Ахметович безне ниндидер чарага җыядыр имсең. Шакырды бу безне. Азат миңа шалтырата. Син кайчан киләсең офиска ди. Әйтәм, ну, бер ярты сәгатьтән мин тизрәк кил инде, сагындым бит ди. Шунда берничә тапкыр әйтте ул миңа. Әле сезнең ул вакытта Азатка Юк, бер нәрсә юк. Мин теге аның үз кызы бар иде инде. Но мин дә аңа кадәр кешем бар иде дип әйтәмсең, аралаша торган кешем бар иде. Белмим, уйламаганмындыр инде. Вот, аннан инде ничегрәк булды микән? Ничек йөреп киткәнебезне дә белмим инде мин. Ул да белми, әйтә алмыйбыз без. Көнен дә белмибез без аның. менә бит ничек. Ну, менә шулай аралашып, менә шунысын әйтә алам. Буладыр менә шундый вакытлар. Ул үзенең якларына кайтып китә, мин үземнең якларыма кайтып китәм. Озак кына язышмаган вакытлар. Менә ияләшкән булган шул вакытта кем беләндер язышып утырулар. Менә ул җитми торган вакытлар да булган. Юксындыра тора. Әйе. Кемдер язмас, кемдер язмый миңа. Нигәдер язмый дигән менә шундый уйлар барлыкка киләдер. Аннан соң гына төшенә башладым. Әлегенә сыман, изләремдә һаман син дип хыялланып йөргәнем. Түгін күрәүләрә, бары сине генә, ярләне күргән күзләрем. Йөрәкләр янна, кызларга бара, безнең вәгъдәләрне акларыз. Нидә бәхет, нигә җитәкләшеп, гомер юлы буйлап аклавыз. Илегез монда бийтәгез була, кил. Минем күңелемне, бөтен серләремне, бер син генә аңлый белүче. Булмастыр ул бүтән, сине шулай иркәм, минем кебек өзелеп сөюче. Йөрәкләр янна, кызларга бара, безнең вәгъдәләрне акларыз. Нинди бәхет, нигә җитәкләшеп, гомер юлы буйлап аклавыз. Йөрәкләр янна, кызларга бара, безнең вәгъдәләрне